Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән рухи тормыш өлкәсенә кирип китәбез. Бүген дәрестә без сезнең белән мәдәният турында сөйләшеп китәбез һәм дин темасын тирәнрәк ачыклап китербез. Галимнәр культура, мәдәният төшенчәсенә 200-дән артык аңлатма бирәләр. Культура сүзе латинчадан кергән. Иң башта ул җир эшкәртү дигән мәгънәне белдергән. Без бүгендә кыргый үләннәрдән аермалы буларак кеше итеп үстергән үсемлекләрне культуралар дип йөртәбез. Хәзерге вакытта бу мәгънә сүзнең асылын тулысынча ача алмый. Рухияткә иязат буларак кеше матди дөнья белән генә шикләнә алмый. Яшәр өчен аңа яхшы табигать шартлары, туклыклы ризык, көн күрешендә дә уңайлыклар, заманча техник чаралар булуы зарури. Әмма бары булар белән генә шикләнергә ярыймы соң? Җәмгыятьнең рухи өлкәсе башка өлкәләрдән нәрсә белән аерыла? Бу сорауларга җавап биреп карыйк. Беренчедән, ул катлаулы төзелешкә ия. Җәмгыять тормышының рухи өлкәсенә җәмгыятьнең рухи тормышы тел, ахлак, хукук, дин, мәгариф, фән, сәнгать, философия, ягъни рухи культураның төрле рәвешләре һәм чагышлары, шулай ук кешеләрнең иҗади эшчәнлеге керә. Матди байлыклар җәмгыятьтә күп кешеләрнең хезмәте нәтиҗәсендә тудырылган кебек, рухи хәзинәләрдә җәмгыятьтә иҗат ителә. Булар белемнәр, идеялар, телләр, сәнгать, юллар, нормалар. Рухи хәзинәләр матди хәзинәләрдән озаграк сакланулары белән аерыла. Дөнья мәдәниятенең күп кенә күренекле әсәрләре безнең заманга кадәр килеп җитмәсә дә, алар турындагы мәгълүмат риваятләр, әкиятләр, хатирәләр аша буыннан буынга тапшырылып килә. Әйтик, Игорь Полкы турында җыр безнең көннәргә кадәр иң беренче язмаларында килеп җитмәгән. Әмма әсәр барыбер дөнья әдәбиятында яши. Сәнгать әсәрләреннән алына торган рухи азык, белем һәм тәэсирләренең һәм кешенең әйләнә-тирә дөнья күренешләре асылын аңларга омтылышының чиге юк. Рухи хәзинәләрдә матди хәзинәләр белән чагыштырганда, аларны иҗат итүчеләрнең шәхси үзенчәлекләре күпкә ачыграк чагылыш таба. Рухи өлкәдәге күп кенә казанышларның тәгаен авторлары бар. Әмма билгесез иҗатчылар тарафыннан тудырылган әсәрләр дә рухи мәдәният өчен зур әһәмияткә ия. Икенчедән, рухи мәдәният хәзинәләрен булдыру, саклау, аларны таныту белән әсәрләр тумый. Аларны таныту белән турыдан-туры төрле һөнәр ияләр шөгыльләнәләр. Булар гыйлемнең төрле өлкәләрендәге укытучылар, китапханәчеләр, музей хезмәткәрләре, галимнәр. Моннан тыш, бу өлкәдә язучылар, рәссамнар, артистлар, рухи өлкә белән дин әһелләре дә тыгыз бәйләнештә. Бүген дәресебездә балалар дин темасын тирәнрәк ачыклап китик. Дин кешелек мәдәниятенең бик борынгы чорларда ук барлыкка килгән иң мөһим формаларының берсе. Кеше ни өчен үз тормышына югары көчләр катнашы мөмкинлегенә ышана. Үткән чорларда галимнәр моны әйтик борынгы кешенең табигать көчләреннән куркуы, аларны гыйлемсезлеге белән аңлата. Әмма хәзерге заман кешесенең надан дип атауы бик кыен. Фән табигатьнең күп кенә серләрен ачты. Кешенең мөмкинлекләрен киңәйтте, әмма кешеләрнең күпчелеге диннән баш тартмады. Җәмгыять өчен ул бик мөһим функциялар үти. Алар турында без соңрак сүз алып барырбыз. Теләсә кайсы дин иман белән бик тыгыз бәйләнгән. Шуңа да иманлы кеше һәм динни кеше төшенчәләренең синоним буларак кулланылуы очраклы түгел. Бу дөресме соң? Әйдәгез фикерләп карыйк. Иман кешенең бер нинди нигезләүсез һәм дәлилләрсез хакыйкать дип танырга әзер булган нинди дә булса мәгълүматкә шәхсән, хисен мөнәсәбәте ул. Иман кешенең дөньяны тану, аралашу, эшчәнлегеннән, ягъни чын барлыктагы активлыгының аерылгысыз. Кеше үз идеалларына, инануларына, үз өстенлек биргән нәрсәләргә гадәттә тиз ышанучан була. Ләкин ул бары югары көчләргә генә табына дип әйтү ялгыш булыр. Динни ышану кешенең язмышына, җәмгыять тормышына теге яисә бу күләмдә тәэсир ясаучы югары көчләрнең булуына ышану белән бәйләнгән. Дингә ышанучылар фикеренчә, югары көчләр белән бәйле нәрсәләр әйләнә-тирә мөхит кануннарына буйсынмый, әмма шул ук вакытта алар хыял җимеше дә түгел.
Дини инану әле тагын кешенең Аллаһка яисә башка югары көчләргә карата билгеле бер тоюлары һәм хисләре дә. Әйтик, мәхәббәт, соклану, курку. Дингә ышанучы кеше Аллаһ белән бәйләнешен чынлыкта булуына, Аллаһның теге яисә бу дәрәҗәдә аерым кешеләр һәм тулы бер халыкларның язмышларына йогынты ясауына һәм иманлы кешенең, әйтик, дуга укып яисә корбан кылып, төрле йолалар башкарып иманын белдерә. Йолаларның әһәмиятлесе дуга, кешенең Аллаһка сүзләр ярдәмендә мөрәҗәгать итүе. Хәзер балалар, җәмгыятьнең тормышында диннең роле турында сөйләшеп китик. Дин җәмгыять өчен гаять әһәмиятле күп кенә функциялар башкара. Беренчедән, кешеләр билгеле бер кагыйдәләргә буйсынырга, билгеләнгән дини гамәлләр кылырга, әйтик, дуга кылырга, ризыкланудан һәм күңел ачулардан күпмедер дәрәҗәдә тыелырга тиеш. Икенчедән, диндә төрле буыннарның әхлакый тәрбиясе туплана һәм җәмгыятьтә уртак яшәешнең билгеле бер гомуми принциплары булдырыла. Мәсәлән, Библиядәге насихат, җан кыйма, урлама, исламның, буддизмның әхлакый принципларыдыр. Дин кешенең үз-үзен тотышына билгеле бер таләпләр куеп кына калмыйча, аның күп кенә уңай сыйфатлары, әйтик, шәфкатьлелек, михербанлык, чама хисе үсешенә дә этәргеч бирә. Дин кешене тәрбияли дип әйтү һич ялгыш булмас. Дин үз-үзеңне тоту кагыйдәләре генә түгел, дөньяга билгеле бер караш, кешенең асылы һәм җиһанда тоткан урыны. Дин кешенең мәңгелек сорауларына җавап бирә. Җир ничек яралтылган? Кеше каян килеп чыккан? Кеше бу дөньяга ни өчен килгән? Үлем нәрсә ул? Үлгәннән соң кешеләр белән нәрсә була? Үз якыннарыгыздан һәм танышларыгыздан сез Аллаһы Тәгалә гыйбадәт кылганнан соң аларның рухи халаты яхшыруы, тән авыруларының чигенүе турында бер генә тапкыр ишетмәгәнсездер. Диннең тагын бер гаять әһәмиятле функциясе шуннан гыйбарәт. Ул кешенең авыр рухи халатын җиңеләйтә, күңеленә яктылык һәм көч өсти. Дин шулай ук кешене ялгысызлыктан коткарырга, аның аралашу даирәсеннән артырырга сәләтле. Кеше дин кардәшләре белән дини җәмгыятьтә аралаша. Ул үзенә, әйтик, күп кенә диннәр тарафыннан хуплана торган гамәлдә, мохтаҗларга ярдәм күрсәтүдә, кешенең Аллаһ һәм башка югары көчләр белән билгеле бер юаныч таба ала. Дини оешмалар һәм берләшмәләр. Дини оешмаларга дини җәмәгать, секталар һәм көчле дини лидер тирәсендә берләшкән оешмаларны кертәләр. Булар белән якынрак танышып китик. Дини җәмәгать бергәләп гыйбадәт кылучы нинди дә булса дини тәгълимат тарафдарларын берләштерә. Аңа дин тотучыларның дин әһелләренә һәм динле гади кешеләргә бүленеше хас. Дин әһелләренең дәрәҗәсе төрле. Күп кенә дини җәмәгатьләрнең рәсми дини лидерлары була. Әйтик, католиклар чиркәве өчен Рима папасы, а Рус православие чиркәве өчен Мәскәү һәм бөтен Русь патриархы. Күп кенә дини җәмәгатьләрнең билгеле бер территориаль структурасы бар. Мәсәлән, христиан чиркәүләренең кайберләренә архиепископлар һәм епископлар җитәкчелек итә торган епархиялар бүлеп бирелгән. Секта гадәттә үзләрен башка дин тотучыларга каршы куя торган дин әһелләренең һәм дин тотучы башка кешеләрнең дини җәмәгатьтән бүленеп чыгу нәтиҗәсендә барлыкка килә. Сектада катнашучылар саны кагыйдә буларак шикләнгән була. Дин әһелләре белән гади дин тотучылар арасында аерма бетерелә. Оешманың барлык агзалары тигез дип игълан ителә. Сектаның әһәмиятле үзенчәлекләренең берсе үзенең дини юнәлешләренең өстенлегенә, Аллаһ тарафыннан сайланганында ышану һәм башка төрле фикерләрне аерылырга, дөньяви тормышта баш тартырга тырышалар. Моннан тыш, секталар үз кешеләренең тормышын җитәрлек дәрәҗәдә кырыс контрольдә тоталар. Кайчакта аларның үз милкенә ия булып, ирекле гамәлләрен, фикерләвен, аралашуын чиклиләр. Хәзерге секталарның куркынычы да менә шунда. Секталар көчле дини лидер тирәсендә оешырга да мөмкин.
Мондый оешмаларның җитәкчесе үзен Алла, аның янына гәүдәләнеше яисә Алладан, нинди дә булса югары көчтән, вәкил һәм абсолют хакыйкать, әйтик христиан дине өйрәтмәләре нигезендә барлыкка килгән оешмаларда, гадәттә аларның җитәкчесе Христосның яңа гәүдәләнеше буларак таныла, дип игълан ителә. Һәм сектантлар тарафыннан шулай кабул ителә. Оешмада катнашучылар нәкъ менә шул лидерга табыналар. Хәзерге Россиядә рәсми теркәлгән эшчәнлекләре закон нигезендә тыелган дини оешмалар шулай ук дини җәмгыятьтән байтак. Вөҗдан иреге, дин тоту иреге. Дини ызгышлары кешеләргә нинди дә булса бер дини көчләп тагу булдырмас өчен күпчелек дәүләтләр тарафыннан вөҗдан иреге принципы кертелә. Вөҗдан иреге дигәндә гадәттә кешенең башка кешеләр һәм тулаем җәмгыятьнең ирегенә зарар кертелмичә, үз инануларын мөстәкыйль формалаштыру һәм ачыктан-ачык белдерү хукукын күз алдына тоталар. Бу инанулар кеше тормышының төрле өлкәләренә, дингә, хезмәткә, иҗатка, дәүләткә кагылышы булырга мөмкин. Вөҗдан иреге кешенең үз рухи тормышының җәмгыятьтән һәм дәүләттән бер никадәр бәйсез корырга хукукы дип әйтергә мөмкин. Россия Федерациясында дөньяда иң күп таралган төрле диннәр вәкилләре яши. Христиан, ислам, буддизм, яһуд диннәре һәм башкалар Россия халыклары тарихи мирасыннан аерылгысыз бер өлеше булып тора. Россия Федерациясе Конституциясында халыкара нормалар нигезендә безнең илдә вөҗдан, дин иреге принциплары гамәлгә ашыру хукукы гарантиялана. Бу принцип ничек гамәлгә ашырыла соң? Безнең илдә бар диннәр тигез хукуклы, дәүләт дине, рәсми дин юк. Дәүләт барлык дин тотучыларга үз дини юллауларын ирекле үтәү мөмкинлеге гарантиялый. Армия хезмәтенә алынырга тиешле яшь кешеләрнең хәрби хезмәт аларның дини карашлары белән каршылыкка кергән очракта альтернатив граждан хезмәт узу мөмкинлеге бар. Хәзерге Россиядә дин дәүләтеннән аерылган, ягъни дәүләт дин оешмаларының эчке тормышына тыкшынмый. Аларның эшчәнлеген финансланмый һәм аларның кайберләрен пропагандаламый. Дини оешмалар үз чиратында дәүләт идарәсе мәсьәләләрендә катнашмый. Дәүләт уку йортларында аларга керү мәҗбүри булган дәресләрдә нинди дә булса дини яисә атеистлыкны пропагандалау тыела. Балалар, рухи тормышы өлкәсе темасы буенча дәресебез тамам. Практик өлешендә күрешербез.